сюжеты, во-первых, очень большой масштаб, и все сюжеты, они говорят о Казани, о Татарстане, о Булгарах, о Свияжске, о наших народных праздниках, и это воистину прекрасно. Татарстанда вакыйгалар бик күп булды. Татарстанның парламентының, яңа парламентның 25 еллыгын билгеләп үттек без. Шулай Татарстанның быел 95 еллыгы. Һәм бу вакыйгаларга, бу юбилейларга багышлап бик күп чаралар булды, халыкара конференциялар булды, төрле җыелышлар булды, очрашулар булды. Әмма ләкин менә бу күргәзмә ул үзенә күрә аерым бер вакыйга. Чөнки без соңгы елларда Татарстаныбызны дөньяга күрсәтергә тырышабыз, аны күрсәтерлеге дә бар. Татарстанның исеме дә, җисеме дә елдан-ел зуррак масштабка чыга, дөнья дәрәҗәсенә күтәрелә бара. Безне хәзер яхшырак белә башладылар. Әмма ләкин безнең завод фабрикаларыбызны, бездәге эшләнгән товарларны, яисә бездә узган чемпионатларны карап кына әле республиканы, халыкны белеп бетереп булмый. Халыкны белер өчен аның күңелен, җанын, аның әдәбиятын, сәнгатен, гореф-гадәтләрен, йолаларын белергә кирәк. Ә моны инде бары тик әдәбият аша, сәнгать аша, фәнни хезмәтләр аша гына белеп була, шулар аша гына моңа ирешеп була. Менә бу яктан караганда Татарстанның бүгенге тормышын, үткән тормышын, Татарстанның рухын, нинди хисләр белән яшәү, нинди уйлар белән яшәүен менә мин бүген күргәзмәдә күрдем. Татарстан менә уч төбенә куеп караган шикелле бу күргәзмәдә. Шуңа күрә әгәр дә бу күргәзмә булмаган булса, мин Татарстанның юбилейны әле булай тулаем күз алдына китерә алмаган идем. Татарстанның бүгенге хәлен булай тулаем күз алдына алмаган булыр идем. 30 август көнне республика көнендә республикабызда бик күп чаралар булачак. Һәм ул республикаларда түгел, Татарстан читтә яшәгән бик күп төбәкләрдә Татарстанның юбилеен билгеләп үтәрләр. Бигрәк тә татарлар күпләп яшәгән урыннарда. Менә август аеның соңгы көннәрендә 25-26 августта Мәскәүдә Татарстан көннәре булачак. Ул Мәскәү безнең башкалабыз, Россиянең башкаласы. Һәм анда инде бу юбилей Татарстанның юбилее бик югары дәрәҗәдә күрсәтеләчәк дип беләм. Һәм без төрле төбәкләргә чыгабыз, төрле төбәкләрдә очрашабыз. Татарстан көннәрен Мәскәүдә генә түгел, башка илләрдә дә үткәрәбез. Казакъстанда да чаралар үтә. Бигрәк тә сабан туйлар үткәргәндә, башка милли бәйрәмнәр үткәргәндә һәр урында Татарстан халкы һәм Татарстанның быелгы юбилей даталары турында сүз була. Монда гына түгел, бит соңгы елларда бит Казанда бик зур халыкара чаралар булды, ярышлар, чемпионатлар булды, универсиада булсын, менә генә су көрәшләре буенча, су ярышлары буенча чемпионат булды. Хәзер гимнастика буенча була, һәм башка төрле чаралар була. Буларның һәммәсендә дә Татарстан беренче урынга чыга. Һәм Татарстан турында сүз баргач, билгеләнә юбилей турында да, аның үткәне турында да, бүгенге турында да, киләчәге турында сүз булмыйча калмый. Шуңа күрә менә бүгенге чара ул менә әлеге бик зур вакыйгаларның чараларының bir бик батыр бер бизәге. Әйткәнемчә инде, әгәр дә бу күргәзмәне халык килеп карый икән, ул Татарстан халкын, Татарстанның тормышын бик яхшы итеп күзаллый ала. Да, он